Яңа Усауылы түзек мотор җирлекләрнең берсе Татар Рус Крешин халкы биредә үзара тату гомер кичерә. Үзара салым җыю программасы гамәлгә кергәннән бирле авыл халкының бу мәсьәләдә зур активлык күрсәтүен дә билгеләп үтте җирлек башлыгы. Ул акчага быелгысы елны менә барлык авыл эчендәге юллар эшләнде, күтәртелде, гравий түшәлеп бетте. Без менә коймалар койдырдык яңадан, стоянка ясаттык клуб алдына. Шулай ук клуб эчендә жалюзилар эленде. Бикмеш вә Яңа Усауылларын берләштергән бу җирлектә 400-гә якын кеше яши. Тормыш итү өчен бөтен мөмкинлекләр дә бар икәнен Сукырда күрер. Мәктәбе, авыл клубы, ФАП, Чиркәү китапханәсе, мини-пекарнясы булган җирлектә эшмәкәрләр саны да байтак. Урамларга утлар куйдылар, караңгы. Эз яндыралар. 4 сәгать яндыралар сива. Bütün авылларда утлар жап-жақты янып тора, төне буена. Безнең авылларда шулай дишиктер, сүндерәләр дә куялар. Менә бу юлларда bütün машиналар тузан гел içinde oturarız. Şu yollardan asfaltlasalar, bütün usta halka rəhbətlik olur. Кунакчыл халкы белән дан тоткан усы җирлегендә кул осталары үз эшен ачкан фермерлар саны да аз түгел. Авылның киләчәге яшь буыннан тора дип юкка гына әйтмәгәннәр. Җирлектә кеше саны алдагы ел белән чагыштыра калганда бераз кимәгән булса да, балалар һәм яшьләр аз түгел. Үзара салым җыюга фикер бик яхшы. Авыл кешесе дә бик яхшы фикердә дип уйлыйм. Чөнки авыл төзекләнә, авыл карала ул акчага максатчан кулланыла дип уйлыйм. Чөнки bütün әйбер күз алдында эшләнгән эшләр, җыллар, авылның бүгенге көнгә торышы бик канәгатьләндерә мине үземне. Авыл халкы нигездә авыл хуҗалыгы кеше эшмәкәрлек белән көн күрә. Мотор, тату яши халык. Уртак көчле үткәрелгән әмәлләрдә, чисталык акцияларында катнашу да халыкны бердәм итә. Халыкның үзара дус тату булуы чыннан да сакланырлык. Күмәк көч таулар күчерә дип юкка гына әйтмәгәннәрдер. Лилия Шәймиева, Динар Минхаҗев, Мөслим телевидениесе.